İlahe illallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrafil mursalin. Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ya Rabbi. Fadl rahmetin һәм ризалыгын өмет итеп. Укылган шул Коръәни Кәрим аятләрен разый булып кабул кыл. Алардан хасил булган әҗер-савапларны Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләм, аның әһле бәйте, сахаба кирамнарының, атабыз Адәм, анабыз Һаваның, җәмигъ әнбия, мөрсәлиннәребезнең рух шәрифләренә ирештерсен. Я Рабби. Бездән дога ителгән әти-әни, әби-баба, якын туганнарыбызның, уң як күрше, сул як күрше, кайнана-кайнаталарыбызның, өсләребездә хаклары булып, догага мохтаҗ булган, җиде буыннан артык шуңа кадәр булган һәм дә ки Раббым остазларыбызның, шаһитләребезнең, сахибләребезнең, галимнәребезнең рух шәрифләренә ирештерсен. Я Рабби. Рухларын шат кыл, аларның урыннарын җәннәтле кыл, гөнаһларын гафу ит, кабер газапларыннан имин кылып, каберләрен нурлы кылсын. Я Рабби, кылган гыйбадәтләребезне, изгелекләребезне кабул кыл, әҗер-савапларны насыйп ит. Белеп-белми кылган, бәндәчелек белән кылган гөнаһларыбызны гафу әйлә. Тәүфыйк-һидаятләреңне бир, Я Раббым. Сүзләребезне үтемле, урыннарыбызны дәрәҗәле кыл, саулык-сәламәтлек бир. Йөргән юлларыбызны имин, эшләгән эшләребезне хәерле, уңышлы, бәрәкәтле кыл. Күркәм холык насыйп әйлә. Малларыбызга бәрәкәт, муллык бир, кеше кулларына мохтаҗлыкка калдырма. Гаилә бәхете, күңел тынычлыклары насыйп ит, я Рабби. Балаларыбызга тәүфыйк-һидәят, миһербан, шәфкать, иман нурларын насыйп әйлә. Динебезне куәтләүче безгә догачы балалар булырга насыйп ит, я Рабби. Я Рабби, бәла-каза, хәвеф-хәтәрләрдән, сихер-җыннан, яман кешенең сүзеннән, күзеннән, залим, мазлум булулардан саклый күр безләрне. Һәрбарча мөэмин-мөселман кардәшләребезгә, кайда гына яшәсәләр, я Раббым, ике дөнья бәхете һәм дәрәҗәләреңне бир, авыр хәлләреннән җиңеллекләреңне насыйп ит, гөнаһларын кичерә күр, я Рабби. Түрәләребезгә, я Рабби, тәүфыйк-һидаятләреңне насыйп ит, гаделлегеңне бир. Инде, я Раббым, ике дөнья бәхетләрен һәм дә дәрәҗәләреңне аларга насыйп әйлә күр, туры юлларга бастыра күр, я Раббым, аларны. Нәфесләрен тыеп, я Раббым, шушы гөнаһлары кылудан тукталуларын насыйп әйләсен, я Газиз Аллаһ. Фазлы рәхмәтләрең илә, инде үз ризалыгың өчен дип, шушы гомерләребезне яшәргә, үз динеңә файдалы бәндәләр булырга насыйп итә күр. Без хозурларыңа килгән вакытта да, Лә иләһә илляллаһ, Мөхәммәде рәсүлуллаһ дип кәлимә тәййибә, кальбе сәлим белән килергә, вәгъдә иткән җәннәтләреңә кереп, пәрдәсез ояларыңны күрергә насыйп әйләсә. Амин. Раббана атина фид дөнья хәсәнә, вә фил ахирәти хәсәнә, вә кина газабән-нар, вә салләллаһу галә рәсүлинә Мухәммәд вә галә алихи вә асхабихи әҗмәгыйн.